Моңарчы югалганнарда. Алар сиңа чыннан да кирәкме? Мин шулай сайладым. Ул кайдан? Картлар буенча Нигериядән. Кешеләр булганмы? Рухани булып киенгән ике кеше. Руханилар? Эфюн сатучылар. Кышкышта эфюн булган. Сәлам, бу кем? Бу Майкл. Әти? Балаларны ал. Эй, сез, әйдәгез. Тынычланыгыз. Эй, егетләр, югалыгыз моннан. Җитте. Балаларга тимәгез. Картны алыгыз. Малайны алып кил. Әнә тегене, кичкенәсен. Аны үтер. Аңа ат, әйдә. Ат. Әйдә, ат дидем. Синең исемең ничек? Исемең ничек дип сорыйм? Эка. Эка әфәндене күрегез әле. Нинди тәвәккәллек. Тумыштан үтерүче. Киттек. Бу сиңа кирәк булмас. Кире кайтабыз. Мәдхия 23. Нәфрәтнең ачылышлары. Нәрсә язасыз? Онытмаска тиеш нәрсәне. Утыра аламмы? Ярый. Рәхмәт. Сез Эко, әйеме? Әйе. Мин Клэр. Бу Арын. Арын. Муса абые. Әйе, бу исем белән авыр булырга тиештер. Кешеләр нигә Муса абыең кебек була алмыйсың дияләрдер. Әйе. Шулай булды дип ышанам. Нигә сез Арын исемен сайладыгыз? Ул миңа ошады.